Инвалидлар 10 көнлеге дәвам итә. Мөмкинлекләре шикләнгән кешеләргә карата мөнәсәбәт һәм социаль ярдәм чараларын чынга ашыру Татарстанда өстенлекле юнәлешләрнең берсе. Бүген студиябыз кунагы хезмәт, халыкны эш белән тәэмин итү һәм социаль яклау министрлыгы белгече Дәринә Бәдретдинова. Аның белән хезмәттәшем Айзилә Батырханова әңгәмә корды. Физик мөмкинлекләре шикле кешеләр нык һәм көчле рухлы кешеләр. Алар үз үрнәкләрендә ихтыяр көчен һәм тормышны яратуларын, теләсә кайсы сырхаудан көчлерәк булуларын исбатлыйлар. Социаль ярдәм чараларын тормышка ашыру Татарстан социаль сәясәтенең инвалидларга карата өстенлекле юнәлеше булып тора. Тулырак студиябызның бүгенге кунагы белән сөйләшербез. Исәнмесез, Дәринә Хәмзиевна? Хәерле иртәләр, исәнмесез. Иң элек саннардан башлыйк әле. Менә бу көн Татарстанда ничә кеше өчен кагыла? Хәзерге вакытта Татарстан Республикасында 289 мең инвалид яши. Бу республика халкының 7,4% тәшкил итә. Шуларның 16 меңе балалар. Аларны вакытында тернәкләндерү өчен республикада уңайлы шартлар булдырыла. Бу максатларга уңайлы мөхит программасы кысаларында федераль һәм республика бюджетларыннан соңгы 3 елда гына 124 миллион акча юнәлтелде. Бу исәптән 26 оешмага медицина һәм социаль тернәкләндерү өчен җиһазлар алынды. Бердәм мәгълүмати хезмәттәшлек системасы тәэмин ителде. Бу аеруча мөһим хәзерге заманнарда һәм әлбәттә тернәкләндерү белгечләре квалификацияларын күтәрә алдылар. Бу эш 2022 елда да дәвам итәчәкме? Әлбәттә, бу эш 2022 елда да дәвам итәчәк. Әйтеп китәсе килә, бу программалар инвалидлар иҗтимагый оешмалары белән берлектә килешеп эшләнелә. Ел сайын гадәттәгечә инвалидлар 10 көнлеге үткәрелә. Бу елны да чаралар бик күп уздырылачак. Әйтергә кирәк, 2021 елның эпидемиологик вазгыятен истә тотып, бөтен чаралар оештыручыларга саклык таләпләрен истә тотып уздыру киңәш ителде. Менә республикада инвалидларны социаль интеграциялау чараларын гамәлгә ашыру иҗтимагый оешмаларына дәүләт тарафыннан ниндирәк ярдәм күрсәтелә? Бу оешмаларга дәүләт тарафыннан ярдәм күрсәтү каралган. Аның бер формасы булып, социаль проектлар конкурсларында катнашу тора. Әйтергә кирәк, бу ел нәтиҗәләре буенча грантлар бирелде. Ул шул исәптән инвалидларны тернәкләндерүгә дә юнәлтелгән. Бик шатландырды. Рәсәй гранты, президент грантлары буенча 34 проектка 34 миллионнан артык сум бирелде. Татарстанга килгәндә бу елны 23 проектка 12 миллионга якын сум каралды. Әйтеп китәргә кирәк, иң активлар, мәсәлән, бу елны инде 8-нче халыкара хатын-кызлар Татарстан НЖС конкурсы үткәрәләр. Бу Жемчужина Татарстаны оешмасы һәм киләсе елда 5-нче тапкыр республикада яшьләрнең шикләнмәгән сәләт фестивален оештыру планлаштыра. Монсы маршруты добра оешмасы белән. Әйтеп китәргә кирәк, татарстанлылар грант һәм төрле грант һәм конкурсларда яратып катнашалар. Бигрәк тә төрле зур оешмалар үткәргән конкурсларда һәм бу оешмалар инвалидларның иҗатларын карап, аларны хуплап, аларга ярдәм итеп, матурдан матур иҗат җимешләрен чыгаралар. Мәсәлән, әйтеп китәргә кирәк, Әлмәттә яшәүче 1-нче группа инвалид Гөлнара Миранова үзенең гаиләсе белән бик матур китаплар чыгара. Мәсәлән, бу китапта автор ТССРның 100 еллыгына багышланган әкиятне күрсәтә. Бу китапларны укырга теләүчеләрнең барысы да безнең заманча хәзер милли китапханәгә барып укый алалар. Алар барысы да китапханәдә лаеклы урыннарын алдылар. Тагын нинди уңышлары бар? Татарстанлылар Обилимпикс һөнәри осталык буенча чемпионат чараларында бик теләп катнашалар һәм югары нәтиҗәләргә дә лаек булалар. Менә мәсәлән, тернәкләндерү үзәкләре бу чемпионатларда теләп катнаша һәм андагы бер компетенцияны әйтеп китәсе килә бисырдан үрү.
Инвалидлар бик яратып катнашалар бу компетенцияда һәм бигрәк тә матур иттереп, шиңми торган чәчәк бәйләмнәре ясап, менә берсен сезгә күрсәтергә дип алып килдек бүген. Бик зур рәхмәт, Дарина Хамзиевна. Хөрмәтле телевизор караучылар, без тапшыруыбызны дәвам итәбез.